Татар Тим КВН командасы. Әлеге конкурста біз татарлар турында жырларға булдык. Чөнки татарлар бүтән дөньяга таралган бөек халык. Һәм жырларга безгә күренекле шәхесләребез ярдәм итәчәк. Барлык игътибарыгызны экранга. Татар халкы бу дөньяда һәр көн атлый алга. Бик соңгы араларда оныталар барда. Үз телебездә сөйләшеп йөри алмыйкмыни. Чыгурда абый әйтмешти. Забыли про свои корни. Талпына күңел, талпына ашкына. Татарлар хәзер байларда. Малахов абый җавап биргәнә. Телне сакларгамы? Милләте безнең байлыгын, байлыгын, байлыгын. Санап чыгарлык түгел, ни тора бер күңел. Күңелләре безгә сеңгән Тукай Муса Җәлил. Хәтта Михалков абый. Я давно об этом говорил. Талпына күңел, талпына ашкына. Безнең байлыклар җир газ нефть. Әбиләрне шаккатыра. Милләтебез Обалдеть. Татарстанга сез килегез, килегез, күрегез. Татарларның киң күңелен сизегез, үзегез. Сезне тәмләп ашатырбыз, белегез, белегез. Марат абый каршы алыр. Зор үсегез, рәхим итегез. Ярат илеңне, саклап кал телеңне. Бездән башка улы калмас. Милләтебез бөек дию. Бердә. Кыру булмас. Татар Тим КВН командасы. Татар булуыбыз белән горурланабыз. I can see your